Сәлем жәмәғат, сіз өзіңіздің қайда екеніңізді білесіз. Һәм хәзерге вакытта мен Ленин майданында басып торам. Мен бүген туган якларымда, ягъни Алабугада. Ягъни жәмәгать Алабуга бик матур һәм борынгы гелниктер авыл диясем килә, шәһәр. Һәм инде аны ачык һавадагы музей да диләр. Менә Шишкинның 3 аюы. Шишкин үзе дә басып тора хәзермендә. Нинди генә турлар юк монда, мен сиңа әйтәм. Һәм инде моның дизайны мөгаен администрация белән килештерелгәндер, чөнки менә бу биналар бик иске. Һәм инде тарихи әһәмияткә ия кем эшли. Теләсә инде шрифт белән теләсә нәрсә язып тыелгандыр дип уйлыйм монда. Алабуга бер тур. Минем бер туганым Алабуганы Алабула дейди. Илап кына булмый икән ул. Ләкин тәрәзәгә карап акча эшләнә икән. Бүтән бер танышым әйтмешли. Җәмәгать монда йөрне Төркиядә дә күргән юк минем. Шәршә төбен булай иттереп скамияләр белән бизәп куйганнарын. Уңайлыдыр бу җәйкенә. Кышлар утыра алмый аның ботагына. Башына беркем дә тамас алмаячак. Нормально, яхшы идея. Һәм инде әле яңа гына игътибар итә башладым. Алабугада күп кенә җирләрдә калдык-пысык диварлар бар әйме. Ниндидер бинаның бер кисәге. Һәм шуңа инде аны ише бетермичә нинди булса язулар эләләр әйме. Һәм шунардан үзенә күрә бер һәйкәл ясыйлар инде. Җәмәгать музей. Әнә тегендә агы. Менә бусы музей. Ягъни әйткәнемчә ачык һавадагы музей бу. Бөтен җирдә музей, ләкин бу аскы өлешендә генә. Аскы өлеше тарихи урыны инде ул аның. Һәм менә шул тарихи урынында музейлар менә моннан инде. Ләкин бу миңа җәмәгать янамый. Минем музейларга әллә ни мәхәббәтем юк дияргә була. Шуңа күрә бер кайда кирип тормыйм. Менә бу абзыкаең. Менә бу егет җәмәгать, син каян килдең ди. Шайтан кытыткан инде, әйтәм Төркиядән килдем дип әйтергә, төркчә. I speak English very good дип. Садәҗә төркчә конuşuyorum дип тегеләй улай дип. Башын катырга ярайны әйтә. Аллап тормыйм. Алабуга 1000 еллык тарихы булган борынгы шәһәр санала. Буе иңе 10-5 чакрым, халык саны 70 мең чамасы. Төркиядәге Яловга бик охшаш инде ягъни. Нәкъ Ялова кебек яр буенда урнашкан. Алабуганы шартлы рәвештә өске һәм аскы өлешләргә бүлеп була. Өстә яңа һәм өпер яңа өйләр, аста исә иске өйләр һәм шыгрым тулы музей чиркәүләр урнашкан. Бу җәмәгать Шишкин күлләре дип атала. Шишкин ул җәмәгать Алабуганың данлыклы рәссамы. Нинди генә рәсем ясамаган, нәрсә генә кыланмаган, Алабуга тирәсендәге бөтен дөньяны рәсемгә батырып чыккан дип сөйлиләр. Менә бу 3 аю агач янындагы нәрсә йөрүче. Аның рәсеме, тагын нинди рәсем аның рәсеме, һәм Алабугадагы күргән ярты рәсем аның рәсеме. Һәм әнә тегендә, сез күрмәгән җирдә аның һәйкәле. Төшермәсен, типтереп берне бирәйин дә, менә җәмәгать Шишкин әйме. Бер кулына рамкасын тоткан, икенче кулына каләмен тоткан ахрысы. Тиз генә сөйләргә кирәк, автор хукуклары өчен изе бетерәчәкләр мине монда. Ярый әле күрмәде. Бүкләп тыга игылжителенә шунда. Җәмәгать монда йөрдә Төркиядә юк. Аулак кына җирдә яңгырдан качып утырырга, эскәмиягә утырда. Менә моны күзәткән әйтмешли. Шулай инде гадәти тормышта монда йөргәндә, монда яшәйберләргә игътибар да итмисең. Бармы бар. Менә камера тотып йөри башласаң җәмәгать. Кешегә күрсәтим дисәң, шуны күренә икән ул. Шәһәрне күрим дисәң, кулыңа камера тотып чыгара икән. Шундый фикергә килдем әле мин. Төркиядә теләсә кая кирәкмәгән җиргә кирип чыгыйк әле. Ара бирә булса, мин турист, ничего не знаю. Эткенә килеп чыкмасаң инде җәмәгать. Топик җәмәгать, монда бозларны мен сиңа әйтәм, 2 метрлы. Ярайнымда кеше йөрми дип әйтеп була. Менә булары башына төшергә мөмкин җәмәгать. Минем ише берсенең. Бер-беремә каршы утырып сөйләшергә. Бүтән башка бер җирдә дә дөньяда күренмәгән әллә нинди әйберләр бар монда җәмәгать. Нәрсә генә юк. Теләсәң талаш бер-береңә утырып карабаймы? Теләсәң аннарсын татулаш, менә шундый кыйгачлы эскәмия бар анда. Менә бит җәмәгать ниһаять таба алдым. Алабуганың данлыклы юллары. Кыш буе менә шундый алар гадәттә. Лек шулай иде. Төбең тия иде, шкала иде, йөрлек түгел иде җәмәгать. Ләкин аның каравы, менә монда гөрләвекләр киткәч, балаларга уйнарга кызык булачак инде, рәхәт булачак.
Бигрәк тә менә монда тау, әйме, иңкүлек дигәндә хыска таба. Шуңа күрә, хикмәт булайын инде. Җәмәгать Азнакайга кирешле стелла бар. Җире җәннәт, суы ләззәт, ничектер кешеләре талант Азнакайның дигән. Менә җәмәгать, менә талант монда ул. Алабугада әллә кая йөрисә юк. Монда гына килгез. Халык составына килсәк, Алабугада татарлар, урыслар, чуаш, удмурт, марилар һәм әлбәттә кытайлар яши. Бу якларда эш әллә ни юк диярлек. Шулай да монда күптән-күп заводлар ачылып килә, ни генә җитештермиләр мин сиңа әйтим. Иписеттән башлап премиум автомобиль һәм колхозиум тракторларга чаклы. Хәзер инде канатлы мопедлар да ясый башладылар. Шуңа да карамастан яшьләр монда тоткарланмыйча якын тирәк Казан ише шәһәрләргә саптыра. Тәти загоннарда яшьлегеңне уздыру кызыктырмый күрәсең. Күңел ачу чаралары да күп түгел. Кино, спортзал, чана-чаңгы һәм инде парклар. Менә берсе. Гуләй дигән әйме. Гуләй паркы ягъни. Беренче күргәч мен аны Гулак дип укыган идем. Ялгыш. Урындыклар ярминкәсе, кайсы кирәк? Иң кечкенәсе минем кул хәтле, 2 кул хәтле инде. Кемнеңдер башлыгы төшеп калган. Гармоны да ята. Берәү монда этне чаптырта. Ничек сезгә җәмәгать? Тимердән пинг-понг стәле, Колай, шыр. Әйтәм, нәрсә генә юк монда. Дөньяда күренмәгән әйберләр бар монда җәмәгать. БСС җәмәгать кашандыр мин йөргән бассейн. Шунда йөреп бераз пыштырдап, әз генә йөзәргә дә өйрәндем. Дөресрәге батмаска суда. Күпмедер вакыт. Янда юк, шаяртам. Нормально йөзәргә өйрәттеләр, хәтта кайбер ярышларда катнашып беренче урында алдым әле мин анда. Монда җәмәгать җәйкене сабан туе уза. Монда китсәң, Ак мәчеткә таба барып була. Монда җәмәгать, мин яшьрәк чакта үтеп булмаста чытырманлык иде. Монда элекке ташландык дачалар иде. Монда чияләр, алмалар, кура җиләкләре, шуның шәйберләр үсә иде. Инде монда булганда һич шиксез берәсен басып чыгайык шулай дигәндә. Кешеләре хуҗалары булмаса да, кирип чыга идек инде. Конкретно, капитально ашап чыга идек. Моннан күренешләр шәп җәмәгать. Бөтенләй бер күренә, менә баганада булмасаймы? Без әнә теге ширкәү янында йөрдек. Яңа гына менә теге күпергә мендек. Шуннан барас сөйләдем мин Шишкент турында. Аннан соң инде мин үскә менеп киттем. Һәм инде менә монда килеп җиттем, мин әйтим. Арттан кемдер бар әле минем монда. Төркиядә шулай минем арттан туристлар йөреп йөри. Дөресен мин белеп барам. Монда да арттан йөреп йөриләр. Дөресен әйткәндә монда җәмәгать яки аска төшеп китәсең. Яки шишмәгә. Менә шишмә җәмәгать түбәсенә дә сикергәннәр монда малай шулай. Без менә монда китәбез. Моннан кәҗә сукмакларыннан барып карыйк әле. Җәй көне бу юл белән Ак мәчеткә барып җитеп була. Кыш көне әйтә алмыйм. Булырмы, юкмы? Менә җәмәгать, шома белән менә шулайрак иде инде. Бөтен җирдә менә шундый чытырманлык үтеп булмый иде. Менә аның тимер чыбыгы да бар шундый очлы. Җәмәгать булмас бу. Монда монтаж тылсымы кулланырга кирәк. Хәяле Ашай трәбез әйме? Тек, ашай. Хәр якын айтабыз. Менә шунда килеп чыгарга тиешбез. Хәяле. Менә без җәмәгать монтажны эшләде. Килеп җиттек. Таныш булыгыз җәмәгать. Ак мәчет, урысча әйтсәң чёртовы гаражище. Менә монда аның манаралары булган кашандыр. Монда. Менә монда ахрысы. Һәм менә мондадыр инде. Урысларга ышансаң, ник чёртовы гаражище? Әйтерсеңләр, менә бу манара эчендә шорт яшәгән, шорт. Урысларның шул булыр инде. Бөтен җирдә шорт, бөтен җирдә басурман. Әшен барлыкта, җәмәгать. Карга батмыйча гына әйтсәң, бу мәчетне, менә бу калдык пыстыкларны Ибраһим хан ясаткан дигән легендалар йөри. Ягъни Ибраһим хан бик Болгар ханлыгының башлыгы, әмире, монда килгәндә Петр беренче кебек ясыйбыз җәмәгать дигән. Һәм инде ул үзе әнә тегендә тора. Моннан күренә ул хәтта. Менә җәмәгать Ибраһим, менә җәмәгать Ак мәчет. Менә җәмәгать Шулман тегендә таба китә әнә. Һәм инде җәмәгать әнә тегендә түбән кама. Төтеннәр моннан ук күренеп тора. Кечкенә чакта җәмәгать хәтта без монда менә дә идек әле. Ничек куркмаганбыздыр. Хәрмәнмим. Һәр шүрләтә. Монда бетеп торсаң, ышасылар узак. Моның күпчелек ташын яңартканнар инде реставрация вакытында. Моның үзенең ташлары бәлки бигез генә калгандыр инде, анысы да калса ичендә генә калгандыр инде. Тышкы якларын алыштырдылар аның, белемемчә. Менә монда мисал өчен хан заманында Алабуга кирпич ясалмандыр дип белим.
Тизден менә бу турлар тулайым суга батачак. Менә бу кешеләргә Алла ярдәм берсен инде. Буларның бакчалары бераз батачак монда. Яз сайын шул. Аякка кар тулып бетте инде җәмәгать. Көне дә теге кояшлы булса да, язгы салкын җил исә үзәккә үтә. Салкын. Үзбәкстан түгел инде бу сиңа җәмәгать. Әмәлә басасы Үзбәкстан җәмәгать. Бусы да, һәм бу да. Күптән түгел генә YouTube'та сәяхәти татар каналына юлыктым. Авторы Үзбәкстанның Бухара һәм Самарканд шәһәрләреннән влог төшереп кайткан мен сиңа әйтим. Хәзер исә Казанны урый. Ниһаять миңа да коллега барлыкка килде әйтмешли. Мени каналының исеме, сылтамасын аска беркетәм җәмәгать. Һичшиксез кирип язылып чыгыгыз, лайк тизегез, әйне миннән сәлам әйтеп комментта калдырсагыз, бөтенләй хикмәт булачак инде. Сылтамасы аста җәмәгать басасы гына. Бу җәмәгать шулай диек төп урам. Алабаның өскелешеннән аскелешенә төшә торган. Монда мин күп шук штраф җыйдым. 40 урынна 60 белән барып, 60 урынна 80 белән барып кача кайбер урыннарында. Менә бу егет тә җәмәгать миңа инде һәрбер 5нче тапкыр очрый. Алабаның анда ягы да бар. Казан кебек. Монда бөтенесе бер-берсен белә дияргә була. Натуральный колхоз инде җәмәгать, ләкин колхоз яхшы мәгънәдә. Мин теге колхоз дигәчтән колхозны начар иттереп әйтмим. Колхоз ул минем күңелемә якын. Үземнең бер өлешем инде шулай диек. Менә җәмәгать, колхоз мисалы сезгә. Артка күзгәсен куйганда, утыра карап, кая карыйдыр? Кая карый икән? Шул хатынын күзәтсә генә инде, тирис теккәнен. Бәлки нәрсә дә булса утыртадыр. Менә шундый кеше өйләр дә бар монда җәмәгать. Ничә икән инде бу? 4-4 мөгаен. Күп булса тышкаяга 5-5 инде моны. 20-25 максимум 4 километрлы. Эт вазифасын башкара. Кап-кара җиңгебек, артык катып пешергән кебек. Менә җәмәгать Фәнәвиның кибете. Фәнәви матайлар сата, мопедларга запчасть, матайларга запчасть. Шул җыен килтерәфен әйберләргә запчасть инде. Миңа да мопедны узатты. Һәм мопедларның нарысы мондагы гаишниклар төяп алып киттеләр бер мәлне. Аска төшереп куйдылар дигәндә штрафсан ягыннарсын. Җәяү килтер илдәсе булды аны. Һәм инде теләсәң инде иске шәһәрләрдәге кеби беренче каты тулайым диярлек җиргә чумган биналар бар инде. Хәле моның бер кырые киткәндә. Димәк, моның фундаменты утырган җәмәгать. Бер эт, ике эт, җәмәгать шавабыз нашурт. Арттан куабыга инде. Чыгып җитте инде минем арттан. Нерәйне шаулама, үзебезнеке бит. Мин дә синеке бит кара бит инде. Үзеңнекен танымыйсың әллә диясең. Мин монда оста бөтен искиләрне күрсәтеп йөрдем дә хәзер әйме. Монда җәмәгать яңайлар да бар. Ара бирән итә калса дигәндәй. Менә яңайлар. Менә бу бераз искерәкләре, Совет Союзыннан калганнары. Ләкин барыбер чагыштырмача яңа индалар. Менә монда яңайлар. Ләкин бу җәмәгать аскылышта түгел, искилештә түгел. Бу урта өлеш шулай диек. Ягъни монда җәмәгать искиләр дә бар бераз. Һәм инде яңалары да. Бу теге укмашкан җир. Йөрү белән эт җәмәгать. Бу сиңа Стамбул түгел. Монда псиләр бигәс. Җәмәгать Төркиянә сүктем, хәзер үзебезне сүгәм. Нәрсә бу? Шу такой. Харасин, брусчатка бара, тротуар килә, монда суга бата. Ну кешенчик йөргә тиесең инде монда. Машиналар бата бит монда. Ну булай карасаң, өйләр яңа инде менә. Бер дигән имеш. Кайбер аерым нюансларына игътибар итмәсәң, коелып төшкән штукатуркаларына, тәрәзәләре әнә юшкә баткан, конденсат утырган бераз. Ишенә подъездына керсәң, бөтенләй коелып беткәндер инде. Гүмбәләп эштән чыгып, домкор бит. Домкор шулай ясый шама белән. Булай тулайым алганда, Алабугада бер дигән Өпер новый яңа районнар да бар. Шундыйрак, әле яңа гына төзелеп килә торган. Элек монда ташландык өйләре, заврошкалары, без монда йөреп йөридек. Кирпечләр җимереп, бер свайдан икенче свайга сикереп. Әйткәнемчә, Алабуганың өскелеше яңарак. Монда инде гадәти биек биналар да бар. Яңасы да, ботка ашамый үсми калган, ләкин матуры да, күзе чыкканнарга уңайлысы да. Мәчеттә урын тапкан, һәм инде тортның шиясе Адамнар мәктәбе. Гомум алганда Алабуга сыңгары бик тиз төзелә башлады. Нинди генә өйләр юк мин сиңа әйтим. Ә инде өстеңдә филләр дулаганын ишетәсең килмәсә, төсләре генә аерылган коттеджларга күченә аласың. Кемең әйтмешли, рәхим пожаловать. Ә инде шыдыеңа шыдаша алмасаң, янәшәңдә генә урман да бар. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Алабугадан кечкенә генә репортаж
ясалык үзенә күрә. Гомер булмаганны кыш көне, гомер булмаганны карлы чакта. Яра яз инде. Бу видеога лайк куегыз, һичшиксез дусларыгызга җибәрегез. Бу YouTube алгоритмнарын бераз алга сөрә. Тез генә булса да эшли башлый. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.